Hayırlı gün, okuslar. Bugün bizde konaklar, Malayat Başkurt Gimnaziya kıvanıp Amanat jurnalın konakka kütüp aldı. Okuslar bizim Amanat jurnalı yaratıp okuyan jurnallardan biri. Okuslar, hazır min hüzü bizim konaklarga rahim etip tapşıram. Zalina Ural kılıp rahim etip. Havmağınız, hürmetli okuslar, en birincisi yazgı kanikul aldığından okul günümden tebrikleyim. Hem şu oңайменен ısıraşı şartlığımdan ortaklaşarak geldim. Amanat jurnalı sizge көп selamlar ibere. Benim ismim Qaysen Gaziz. Ben Malayat Başkurt Gimnaziyanın birinci klas okuvchisi. Бәләкәй сактан мин һәр конкурсларда катнашамын һәм аларда төрле призлы урыннарда яулайм. Без Аман журналын укыйбыз һәм бик охшатабыз аның рубрикаларын. Рәхмәт итеп. Минең рубрика. Балалар ижады. Мин шигырь укыйм. Әйтегез. Тимер Юсупов. Әйтерһең дә серле йомгак. Әйтерһең дә серле йомгак. Bugün min niňe taraldım. Kuz asqıhız buran sığıp, urap aldı taň aldım. Kimdir kilip kuray tarta, şul sat miniň tirele. Hyalımda alız gitken bu attarga tirele. Dağdarda yaşım sıkmay, yaşlarım kipken indi. Bu kesevga kuşulayım, kitken baş kitken indi. Kader min de yılı hüden, gitmeyimin deyirip, kan yutup, kan tükürmeyse, Başkurt'a kilmez ilik. Yer ayağı yer başına, yar halıp sabahattar, yürek, urnunda tugül, kayda hum sılavattar. Ellerine uzgandarga, sumamın baştan ayak, iyiliğinde teşkilevler, durmağız baştan ayak. Kayı sakta, ilder halin, dağlardan hurayım, günde basıp uzgandarga, vattardı urayım, ildin halin hurayım. Rahmet. Nurganiyeва Игорь Данискова, мен Маlayat Gimnaziyasында оқытушы болып эшлейм, башлангыч класстарда оқытам. Булар менің улдарым Садиков Данил һәм Садыков Камил. Без яңгырак кына йөрәк үзе конкурсында катнаштык. Унда еңеүсе булдык. Без айрылса үзебезнең якташларыбызның Сафон Алибаев һәм Рами Гариповның шигырьләрен яратып, ятлайбыз, укыйбыз, өйрәнәбез. Һәм сезнең игътибарыгызга шул шигырьләрне сөйләп үтәргә теләгәйнем. Рами Гарипов туган тел. Мин халкымдың сәскә күңеленнән бал куртындай яямын. Яямын да йәнле ынйылардан хуш есле бер кәрәз куямын. Шуга ла мин беләм тел кадерен. Бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да, ягымлы ла. Кем күрер уны тип кәм күңел. Рами Гарипов сыйырсык, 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 ояндан ысык-сык, окшаха был өйең, түгелһең моң тыйың. Кошсығым сыктыла, канатың қақтыла, хоқланды ояға, таң қалды дөньяға. Ул хайрай мен тілдә, булғанға күп илдә. Дәртләнә, һөйөнә, кайтқанға өйөнә. Сафуан Алибаев, Башкортостан. Башкортостан, Башкорт иле. Шунда безнең тамырдар, безнең кайнар каныбызда сал тарихтың даны бар. Башкортостан, Башкорт иле. Турна булып сыңрар ил. Сор курекай кызгарганын, галәмен хыстыңлар гел. Башкортостан, Башкорт иле, Агазелкәй, Уралкай, мең мехнәттәр күргәндә лә дуслык утын хаклай. Балалар шахмат түгәрәгенә йөргән беренче, икенче класс укучылары. Елдан буе шөгыльләндек, матур гына уйнап киләләр, ярышлар булып тора.
бұл шахмат төңірегіне келгенде келген жылға 40 жыл болады мен башлагандан. Аманат журналы оқушыларына шахматсы боларак нендей тілектеріңіз болар? Шахмат менен шүгүрлөнгөндөр деген тілек бар. Бик кызыклы ойын. Бик кызыклы ойын. Файдалы жол. Шуны айтып кетейин. Мына өзү көрүп турасыз, балалар үйгө отуралар. Здесь мы. Они играют. Мен Абдуллин Тайфур Алмас ул булам. Рәсем һәм һыды укытам предметтарын. Вот. Гимназия асылгандан бери 91-92 еллардан бери палитра дигән кружок оештырдым. Шул кружок эшләй, ел һайын 10-15 бала активно занимается инде эшләй. Ел һайын безнең укучылар районда беренче урындарды яулайлар. И республикалар участвуеттеләр. Менә әлегә быелга опять заочный турдан результатын көтәрбез. Әлеге вакытта инде. Нинди Натюрморттар гына төшерәһегезме? Мы, потому что безнең районный олимпиада буенча натюрморт эшләргә тиештер балалар. Шуңа академический рисунок белән занимаемся дип әйтәм. Рәсем аша матурлыкка гыю тәрбияләргә тырышабыз. Dur, рәхмәт.